Борынгыдан татарларның көн күреше Тальян шыңына үрелеп барган. Гармунчы булсын ярың дип юкка гына әйтмәгәннәр, чөнки гармунчының буыннары саен мәхәббәт аның. Бүген бәйрәм, бүген туй, бүген бер-берсен үзлеп сөйгән егет белән кыз вәгъдәләр бирешеп, яңа гаилә корып җибәрәләр. Татар туйларында борынгыдан килгән гадәт буенча гармунчының урыны гел түрдә булган. Ә инде яшь гаиләгә иң затлы бүләк Тальян гармун. Татар халкында гармун моңнары белән үрелеп барган иң матур йолаларның берсе ул килен төшерү йоласы. Кияү йортында киленнең аяк астына яңа йортка керү җиңел булсын өчен мендәр салалар. Өйдә яхшы аш-су әзерләүче булсын өчен кулларын онга батыралар. Теле татлы булсын өчен бал, май каптыралар. Гармун татарның юанышы. Нинди генә авыр вакытларда да татар гармунын күтәреп утларга да кергән, суларны да кичкән. Туган җиргә, туган йортына булган мәхәббәте гармун моңында чагылган.
күңел юатқышы. Илебезнең иң катлаулы чырларында гармун тавышына кушылып, кызлар моңлы итеп җыр сузган. Шул җыр аша алар сөйгән ярларына тугрылык саклап, илгә җиңүне якын айткан һәм күңелләрдә яшәү чаткысы уяткан. Büyük җиңү шатлыгын да татар йөрәге гармуны белән каршы алган. Тормышка булган олы мәхәббәтен дә гармун тавышы белән исбатлаган.